MTV. Сәлам дуслар, Татмус ТВ каналында сезне мин Ранил Нуриев сәламлим. Сәламлим һәм телеканалының төп хит парады музыкаль бейеклекне ачык дип игълан итә. Билгеле булганча, узган атнада илебездә Россия президенты сайлаулары узды. Шул сәбәпле күп танылган кешеләр интернетта үзләренең яраткан урыннары турында хәбәр итте. Резидентларыбызның Татарстандагы иң яраткан урыны нинди икән? Бу сорауларга җавапны әлбәттә үзләреннән сорадык. Хәзер аларны бергәләп барларбыз. Бер генә резидентыбыз белән дә хушлашырга теләмибез, әмма кагыйдәләргә каршы килеп булмый. Бүген музыкаль бейеклек хит парадыннан Лилия Хайруллина төшеп кала. Җырчының ышандырма җырын соңгы тапкыр тыңлап узыйк. Караңгыда шәүләң юкка чыга, йоманнарда уйларың чуала. Көтмим дисең, кулыңны бирмисең, үткәннәргә кайтмим дисең, сөйү үтте диеп ышандырма, ышанасың минем бергә килми, канатларымны бирү каерма, чын мәхәббәт бер кайчанда Шактый озак вакыт күренми торганнан соң бүген хит парадыбызга Илмира Сөләйманова килеп кушыла дуслар. Җырчының «Әллә син, әллә мин» исемле җырын бергәләп тыңлыйк һәм Илмирага музыкаль бейеклеккә менүендә уңышлар телик. Ят шикелле, кочаклап якыннан Белмим битеңне, йөрәктән айырасы булгач, көзге яңгыр юа исмеңне. Әллә син, әллә мин, әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан. Әйтче, язмыш безне айырасы булгач, нигә соң, нигә без кавышкан? Әйтче, язмыш безне айырасы булгач, нигә соң, нигә без кавышкан? Ачы күзләрнең дә җилләре тынмады, безнең мәхәббәтнең дәвамы булмады. Күктән инде хәзер болытлар таралды, безнең йөрәкләр яралы. Әллә син, әллә мин, әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан. Әйтче, язмыш безне айырасы булгач, нигә соң, нигә без кавышкан? Әллә син, әллә мин, әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан. Әйтче, язмыш безне айырасы булгач, нигә соң, нигә без кавышкан?
başkan Ekşi yazmış bizini ayırası bulgaç Nigesin, nige biz kavuşkan Ellesin, ellemin, elleyik bizde Mehebet yolunda adashkan Ekşi yazmış bizini ayırası bulgaç Nigesin, nige biz kavuşkan Ekşi yazmış bizini ayırası bulgaç Nigesin, nige biz kavuşkan Nigesin, nige biz kavuşkan Мәскәү егетләре буларак DJ Ради һәм Айрат Сафин зур шәһәрләрне, мегаполисларны үз итә. Зур шәһәрләрдә зур мөмкинлекләр, ял итәргә дә, күңел ачырга да, эшләргә дә урыннар җитәрлек. Иң яраткан шәһәрләребез Казан һәм Мәскәү. Казан милли үзәгебез булса, Мәскәү гомер иткән җиребез буларак кадерле дип сөйләде егетләр. Ике йөрәк җырын күп тамашачылар үз итте һәм хәзер аны без бергәләп тыңлап үтик. Kaderli balam. Бар анай. Тәрәзәдән күзіңді алмайсың бит анайым. Бар берсек тышқа чык. Бар яхшы балам, бар. Bugün bizde gırlep duy bara Matur üsteller kırılgan dost tuğanlar jıyıla Birbirine sirli күзләре Nurday balkı yüzlere Күңелләрен жилкіні дірі Әші сүзләре Үстеймәсін пары мәңгі бірге бұсынlar İki yürek iki yar İkisi de karşıklar Dərder birip balda kiyip Kanatlanıp uçtular İki yürek iki yar İkisi de karşıklar Dərder birip balda kiyip Kanatlanıp uçtular Yüzükler var Ali. Sıkkan edim. Bir çiberke sizlerge. Мәхәббәтнең шәшәгә туы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк парчалы, иртән таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләренә җилкендерә әше сүзләре. Үстимәсен бар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк ике яр, икесе дә гаршыклар, дәрдәр биреп балда киеп канатланып очтылар. Ике йөрәк ике яр, икесе дә гаршыклар, дәрдәр биреп балда киеп канатланып очтылар. Туганнар шын күңелдән котлыйлар. Тормышларында гел булсын ак юллар, шундый матурлар, икесе дә гашыклар. Күз тимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Bilmesin pары мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк ике яр, икесе дә гашыклар, дәрдәр бир
Зинира һәм Ризат Рамазановлар тандемыннан Зинираның яраткан урыны Чаллы шәһәрен. Нишләптер бу шәһәрне үз итәм, бәлки туган ягым Башкортстанга якын булгангадыр. Мөмкинлек булса, бу шәһәрдән фатир алып куяр идем дип сөйләде Зинира. Ризат исә башкалабыз Казан шәһәрен үз итәм. Рамазановлар музыкаль бейеклектә бер пәп итеп үпкәннән җыры белән катнаша. Әлеге шаян җырга клипны TMTV Production төшергән. Әйдәгез аны бергәләп карыйк. Һәм кыйммакытан Бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәп итеп үпкәннән Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәп итеп үпкәннән Шатлыкны бүлешү Күңелемә искән җилдә Ярамый шул беләсең Вак-төяк бер шулларыңны Калдыр дисең көләсең Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәп итеп үпкәннән Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәп итеп үпкәннән Язмышым бүләге дисең, син үзең миңа бүләк Гомер юлыннан атларга миңа барысы кирәк Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәп итеп үпкәннән Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәп итеп үпкәннән Көнебез шулай башлана Бер пәп итеп үпкәннән Минем яраткан шәһәрем Казан, чөнки безнең анда бөтен иҗатыбыз, эшебез кайный. Казан чыннан да горурланырлык шәһәр. Европадан бер генә дә калышмыйбыз дип горурланып сөйләде Илмира Нагыймова. Җырчыга шулай ук Чаллы шәһәре якын, чөнки Илмира гаиләсе белән әлеге шәһәрдә яши. Әткәемнең бәләкәй кызы җыр белән Илмира хит-парадыбызда катнашуын дәвам итә. Хәтеремдә иркә сабый чагым Көчлеңнәреңне кочуым Синнән яклау эзләп килгәннәрем Бар дөньяга чыкса ачуым Бала чагым еллар агымында Җилләр кебек сизелми узды
Şeşlerine şollar kırsa da Balam deyip tatlı kuşten eşin Yürütesin mi koman kısan da Balaşağım yıllar ağımında Jiller kibik sizilmi uzda Senin yanda min komanda sabay Etikeyim senin belekey kızım Sözlüsün dik qarashın jide Жылы yaratуың сөйләргә Синең кызың зур тормышта хәзер Инде насыйбын сөяргә Балачагым yıllar ağımında Jiller kibik sizilmi uzda Senin yanda min komanda sabay Etikeyim senin belekey kızım Balaşağım yıllar ağımında Jiller kibik sizilmi uzda Senin yanda min komanda sabay Etikeyim senin belekey kızım Etikeyim senin belekey kızım Музыкаль беклекке узган атнадагына килеп кушылган Ринат Рахматуллинның Татарстандагы иң яраткан урыны Буа шәһәре. Ни өчен дисезме? Җавап гади. Буа шәһәре җырчының туган җире. Минем Казанга күченү мөмкинлегем бар иде, әмма мин гомер буе Буада яшәдем. Мин патриот дип белдерде җырчы. Экраннарда Ринат әфәнденең гомер үтә җырына төшерелгән өр-яңа клипы дуслар. Сүз уңайыннан. Әлеге клип TMTV Production тарафыннан төшерелгән. Татар эстрадасында сыйфатлы клиплар җитештерүе белән аерылып торучы компания сезне дә клиплый итә ала. Моның өчен бары тик безгә мөрәҗәгать итәргә кирәк. TMTV Production сезнең өчен, сезне яратып. Yerim uylanıp Küpme sular Akkan ikendi Mine yazmış Kayda yırtmedi Tırmış yolların Üzü ütsen edip Üte gımır üte Tırmış yolun Ütken yıllar yımgakların Türlesinden indi süten Üte gımır üte
Тормыш юлын мин дә үтәм. Үткән еллар йомгакларын төрлесеннән инде сүткән. Бала чагым калды, яшьлек үтте. Борылып карыйм, алар инде артта. Җир йөзендә яшәгән һәрбер җан искә төшерәдер барсыны бу хакта. Үтә гомер үтә, тормыш юлын мин дә үтәм. Үткән еллар йомгакларын төрлесеннән инде сүткән. Гомер үтә, туктап тора алмый. Үкенмим мин үткән юлыма. Еллар үтә, гомерләр кыскара. Алдагысы бары Ходай кулында. Үтә гомер үтә, тормыш юлын мин дә үтәм. Үткән еллар йомгакларын төрлесеннән инде сүтәм. Үтә гомер үтә, тормыш юлын мин дә үтәм. Үткән еллар йомгакларын төрлесеннән инде сүтәм. Үткән еллар йомгакларын төрлесеннән инде сүтәм. Синең өчен барысына да әзер дип моңланучы Илдар Әхмәтовның аерым яраткан урыны юк. Минемчә, үзеңне яхшы хис итсәң, кәефең күтәренке булса, теләсәң инде урын яратканга әйләнә алам. Мин үземне авылда яхшы хис итәм. Мөмкинлек булган сайын шунда ашаган дип сөйләде җырчы. Илдар Әхмәтов музыкаль биеклек өчен көрәшүен дәвам итә, дуслар, һәм хәзер аның җырын бергәләп тыңлыйк. Син дигәндә әзер барысына, алларына басып күзеңә кара. Яратам дип әйтәм каршыңда, барлап барыйк гомер елгасында, йөзгән кебек булыйк кимәдә. Мәхәббәттән бәхет ташып торсын, гомер көзе безгә җитсә дә. Синең өчен назлар ташый җанда, менеп китәм биек үрләргә. Гомер буе сине яратырга, сүз бирәмен
шашып сөяргә. Барлап барыйк гомер елгасында, yüzgen kibik bulayk kimeden, mehabetten bäxit taşıp dursun. Gıdır kızı bizge jitse de. Yaratan bir canım sine bikten, Süyudin gözünde yüzük biz, yüreklerde birge kuşuldular. Balkıp dura bizning yüzümüz, parlap barık gönül yılgasında, yüzgen kibik bulayk kimeden, mehabetten bäxit taşıp dursun. Ömür gözü bizge jitse de, parlap barık ömür yılgasında, yüzgen kibik bulayk kimeden, mehabetten bäxit taşıp dursun. Ömür gözü bizge jitse de, mehabetten bäxit taşıp dursun. Ömür gözü bizge jitse de, ömür gözü bizge jitse de. Җиде юл чатында дип җырлаучы Рөстәм Асаев та Казанны ярата. Монда тумасам да 12 ел яшәү дәверендә Казанны үз иттем. Шәһәрдәге иң яраткан урыным Кремль яр буе. Андагы чисталык, утлар күңелемә ял бирә дип сөйләде җырчы. Бу атнада Рөстәм Асаев хит парадыбызда бераз гына аска төште. Сүзне хәзер үзенә бирик. Қалдым мен 7 yıl шатында, ойларым тек сенің хақында. Ойладым 7 қат янында 7 ят, саласың сен мені ялқыныға. 7 yıl шатында юғалдым, 7 yıl шатында ойландым. 7 yıl 7 қат сен миңа 7 ят, азғына ақылым жуймадым. 7 yıl шатында юғалдым, 7 yıl шатында ойландым. 7 yıl 7 қат сен миңа 7 ят, азғына ақылым жуймадым. 7 yıl 7 қат 7 ят, барында yok ise аңлар шақ. Алай бит ярамый, йөрәгем аңламый, булса да икәүләп янар шақ. 7 yıl шатында югалдым, 7 yıl шатында уйландым. 7 yıl 7 қат сен миңа 7 ят, азғына ақылым жуймады.
şatında bir üzüm Sözüme yalganmay hiç sözüm Yaratmayım öttü deyip kabatlayım Ya Xuday canıma bir tüzüm Jide yol şatında yuğaldım Jide yol şatında uylandım Jide yol jide qatsin milan jide yar Azgına vakılım juymadım Jide yol şatında yuğaldım Jide yol şatında uylandım Jide yol jide qatsin milan jide yar Azgına vakılım juymadım Jide yol jide qatsin milan jide yar Azgına vakılım juymadım Azgına vakılım juymadım Ya Xuday canıma bir tüzüm Яраткан урыны турында сорагач, Филүс Кахиров түгел генә бер урынны да әйтмәде. Тамашачым кайда, минем яраткан урыным шунда. Ә тыңлаучыларым бөтен дөнья буйлап таралган. Шуңа күрә мин бөтен дөньяны яратам дип белдерде җырчы. Татарстанның атказанган артисты бу атнада музыкаль биеклекнең 3нче урынында. Җырчыны каршы алабыз. Нишләтим соң йөрәгемне Сине ярата инде Янса яна көйсә көя Син дип җанада инде Şağında hislerimden yürüsün kebek Gurur bularımın kebekten Yalınmasmında kebek Şul qarашыңны Bulmay şul күрмей түзеп Яратасам да кебектен Яратмайсың да кебек Бай шағында hislerimden yürüsün kelebek Şul qarашың
Yalan yazdıra Yalındırıp yerleri Yüreğimni yandıra Onu diysem unuturmam Yaratsam yaratırmam Şiller bulup irkelerimi Jır bilen yuvatırmam Unut diysem unuturmam Yaratsam yaratırmam Şiller bulup irkelerimi Jır bilen yuvatırmam Şiller bulup irkelerimi Jır bilen yuvatırmam Jır bilen Казаныбыз көннән-көн үзгәрә, матурая, яңа матур урыннар, кафелар, сәүдә үзәкләре, парклар ачыла. Шуңа күрә башкалабызны яратмау мөмкин түгел дип сөйләде Айгөл Рәхимова. Син янымда булганда дип җырлаучы Айгөл Рәхимова хит парадыбызда лаеклы урынын тапты. Рәхим итеп карыйбыз дуслар, безнең икенче урын. Suyu bilen alıp kilidin көңілге yazılar Kol yüreğimde sina orını var Kol benim yanımda Süy meni tağımdan Min baqitli bu dünyada Sen yanımda bo'lganda Kirib kirdin ekan lakin ketar yo'llar tor Qol ketmasga deb bergan vaqting bor Qol menim yonimda Süy meni tağımdan Men baqitli bu dunyoda Sen yonimda bo'lganda Qol benim yonimda Süy meni tağımdan Men baqitli bu dunyoda Sen yonimda bo'lganda Nega kerak mahabbatda suyusiz nozlar Qol suyularing ixlos bo'lsa Qol menim yonimda Süy meni tağımdan Men baqitli bu dunyoda Sen yonimda bo'lganda Qol benim yonimda Süy meni tağımdan Men baqitli bu dunyoda Sen
Нинди генә җирләрдә чыгыш ясарга туры килмәде. Кайда гына барсам да мине яхшы каршы алдылар. Мин урынны түгел, мин кешеләрне яратам дип сөйләде Хәмдүнә Тимергалиева. Легендар җырчыбызның сүзләре белән килешми мөмкин түгел. Урын кешене түгел, кеше урынны бизи диләр бит. Хәмдүнә Тимергалиева башкаруында Хыянәт җырын бергәләп тыңлый. Игътибар дуслар, бу атнада да Хәмдүнә Тимергалиева кабаттан хит парадыбызның беренче урынында. Düşüme giresin dağlarda, hıyanet başısı canlarda. Topladın sapsiyu hislerin, işledin, sirkem işledin. Kalbılar nikili dağlarda, bir kim yok halimde ağlarga. Uynaqlap jil girdi varağım, nida vat olmuşsun yarama. Geçtin bit bu gönülsüzlerin, nefretten yaş dolu gözlerim. İşerdimin sine ömürge, yansam da kalsam da kömürge. Balballar nikili dağlarda, bir kim yok halimde ağlarga. Uynaqlap jil girdi varağım, nida vat olmuşsun yarama. Berkisken ipmekler yavuşmuş, üzülüp sigenler yalgışmış. Vakıdesini üzgenler kavuşmuş, Muhittin similim yazmışlar. Balballar nikili dağlarda, bir kim yok halimde ağlarga. Uynaqlap jil girdi varağım, nida vat olmuşsun yarama. Vat olmuşsun yarama. Шуның белән музыкаль бейеклек хит парады ахырына да якынлашты дуслар. Бүгенге чыгарылышта ачыкланганча, күпчелек артистларның иң яраткан урыны туган җирләре. Кайда гына барсагыз да, сезнең дә әйләнеп кайтарлык туган җирегез булсын дигән теләктә мин Ранил Нуриев музыкаль бейеклекне бүгенгә тәмамлыйм. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз. Пока.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.